гаиләдә 3 бала үсәләр. Сез аларны хәзер экранда күрәсез. Айнур, Айдар, төпчекләре, Ринат. Өчесе дә көрәшче. Егетләрнең бу спорт төрен сайлауларына шаккатасы түгел. Милли көрәшкә мәхәббәт ата-бабаларыннан күчкән. Бабаларының бер туган абыйсы Минхаш заманында Балтач төбәгендә җиңелү белмәгән пәһлеван булган. Әтиләре Фуат әфәнде дә сабан туйларда бик күп тәкәләр откан кеше. Ул абый тоже яшьләр арасында Татарстан чемпионы булган. Һәм инде уртанчы абый Айдар абый беләсез инде теге күп этәргечне ул биргәндер дип саныйм. Теге аның җиңүләренә, аның уңышларына карап үзем дә көрәшкә кереп киттем инде. Аңа ияреп. Уртанчы абыйсы Айдар Фуат улы Хайретдиновның уңышлары чыннан да сокландыргыч. 8 мәртәбә Татарстан, 5 тапкыр Россия чемпионы. Муса Җәлил истәлегенә уза торган турнирларның 9 тапкыр җиңүчесе. Балтач сабан туйның 8 мәртәбә баш батыры. Татарстанның ат казанган спорт остасы. Бу әле иң ире җиңүләре. Сәхифәбез герое Ринат та абыйсыннан калышмый. Ринат Фуат улы Хайретдинов 1985 елның 29 мартында Балтач районы Орбур авылында туган. 75-90 килограмм авырлыкта көрәшә. КДПУның физик тәрбия факультетын тәмамлаган. 7 тапкыр Татарстан чемпионы, 5 тапкыр Россия беренчелеген ута, 4 мәртәбә Муса Җәлил турниры җиңүчесе, Балтач сабан туйының 3 тапкыр баш батыры, 3 мәртәбә Батырлар бәйгесе чемпионы. 2014 елда Кыргызстанда узган күчмә халыкларның бөтен дөнья уеннарында 3нче урын яулый. Татарстанның ат казанган спорт остасы. Һәр җиңүемдә кадерләп барсы да көч, тир, хезмәт түгеп алынган ди. Тәкәләренең санын инде түгел генә белмидәм. 100 тирәсе бардыр ди. Ә машина 2. Келәмдәге иң зур җиңүе һәм иң зур үкенече турында да яшерми. Менә 2007 елда мин Татарстан беренчелеген уттым. Һәм Россияны уттым ул елны. Шул елны инде спорт мастеры нормасын үтәдем. Теге минем иң беренче спорттагы омтылыш шул спорт стасы нормасын үтәү иде инде. Авыл хуҗалыгы беренчелегенә ярышлар үтә бит инде. Көз көне менә октябрьдә буладыр инде. Быел теге кызганычка каршы булмыйча калды. Менә ул ярышны минем бердә утканым булмады. 2дә 3дә гел калдым. Менә ансы бәлки үкенештә бардыр. Ул ярышны бердә җиңә алмадым. Кайгырма, әле барсы да алда. Ринат Хайретдинов көрәш белән мәктәптә укыганда шөгыльләнә башлый. Беренче тренеры көрәш нигезләрен бирүче Дамир Гобайдуллин. Дамир Давут улы Гобайдуллин 1960 елның 20 мартында туа. КДПИның физик тәрбия факультетын тәмамлаган. 1981 елдан Орбур урта мәктәбендә физкультура укыта һәм Балтач спорт мәктәбендә тренер булып эшли. Татарстанның ат казанган укытучысы, Татарстанның ат казанган тренеры, Казанның 1000 еллыгы хөрмәтенә чыгарылган истәлек медале иясе. Ринат Хайретдинов Казанда укыган елларында 5 ел дәвамында Татарстанның ат казанган тренеры Вакыйф Дәүләтшинда шөгыльләнә. 2007 елда Балтачка кайта. Биредә инде ул янәдән Дамир Гобайдуллин һәм абыйсы Айдар кул астында осталыгын тагын да камилләштерә. Соңгы тапкыр быел Муса Җәлил турнирында чыгыш ясый. Инде туктарга исәп ди ул. Үзен тулысынча укучыларына багышларга уйлый. 13 ел дәвамында тренер эшчәнлеген алып бара. Балтач спорт мәктәбендә һәм Шипья авылында 2 группа белән тренерлык итә. 2019 елның октябрь аеннан Балтач районы җыелма командасының баш тренеры. Горурланырлык шәкертләре дә бар. Зур уңышларга ирешкән егетләр дә бар. Менә Минмуллин Илназ район җыелма командасы составында чыгыш ясый. Ул спорт мастеры нормасын үтәде. Юсупов Ильяс, Юсупов Ислам, Муллагалиев Артур кебек егетләрне, аларда уңышлары зур. Шулай ук монда гимназиядә укучы Зарипов Ранис, шулай ук өметле егет Айдар абыйның 2 малае миндә шөгыльләнә. Аларда да өметләр баглыйм. Быел менә уңышлы ел булды дип әйтсәк тә була. 2 егет Татарстан беренчелеген уттылар. Гәрәев Айзат һәм Яруллин Булат. Алар инде шулай ук Россия беренчелегендә дә беренче урын алдылар. Теге барсы да өметле инде егетләрнең. Бар тик күп әйбер үзләреннән тора инде.
Хайретдиновлар нәселендә көрәш дәвамлы. Ринат Хайретдинов үзе 3 бала атасы. Уртанчы уллары шулай ук көрәшкә йөри икән. Кызлары йөзүче, өченчеләренең дә көрәшкә китүенә шик юк. Жан тартмаса, кан тарта.